Kitap en yakın dostumuz. Damitchenin şiirleri bize bik nöşadı. Edebiyat yılı tamamlanıwın zor konsert bilen tügellediler. Batır ülse de donı ülmi. Kuraş heybet bara, malalar kuruşerler akırnep. Dostluk sport kompleksinde Şamil Sadriyev turniri start oldu. Yaxşılık jirde kalmay. Polisiya hizmetleri kildi. Alar yerdem, birinci yerdem ettiler. Ведомстводан тыш саклы хизмәте егетләре хатын-кызның гомерен саклап калалар. НТР каналында яңалыклар программасы студиядә Рустам Асадуллин. Хәерле кич. Габдулла Тукай исемендәге уку һәм ял паркы ачылу, Туфан Миңнуллинга бюст кую һәм Илдар Хайруллинның Саҗидә Сулейманова исемендәге премиягә ия булуы. 2015 елда булган истәлекле даталарны тагын дәвам итәргә мөмкин. Быел республикада әдәбият елы дип игълан ителә. Аның кысаларында Түбән Камада дистәләгән чаралар уздырыла. Халыклар иҗаты йортында узган тантана аңа нукта куя. Әдәбият ялын тәмамлауға ойыштырушылар үзенчәлекле яқтан килә. Халыклар иҗаты йортына килеп керү белән тамашачыларына әдәби әсәрләр геройлары каршы ала. Әкул Гали исемендәге милли китапханә ойыштырган күргәзмә белән танышып, тамашачылар әдәбият дөньясына чумалар. Биредә Кама таңнары һәм Данка берләшмәләре авторларының китаплары урын алган. Оларның китап иҗатлары белән танышып, безнең китапханәбезгә килеп, инде оларның 5, 6, 7, 8 китаплары белән дә таныша алсыннар дип шундый күргәзмә ясады. Тик иң кызык номерлар тамашачыларны сәхнәдә көтә. Шәһәр җитәкчеләре төрле образларга кирип, тамашачылар каршында шигырь укыйлар. Рәсәй поэтларының берсен мин инде күрсәтәм. Ул инде Иван Алексеевич Бунин образы. Шуңа күрә Biz kolegalar bilen türlü poetlarının şiirlerini okup getiririz bugün. Bugünkü meroприятияда şuna göre indi her birimiz türlü obrazda. Benim obrazım ataklı şagir Afanasiy Afanasyevich Fet. Onun произведениеleri hatın-kızlarga korab, hatın-kızlarının motorluğuna korab yazılgan. Шуның өчен ул образ әзгенә миңа да шаган дип уйлыйм. Миндә бик хатын-кызларны бик яратам, бик хөрмәт итәм. Шәһәр башлыгы Айдар Метшин Пушкин иҗатын яратса да, охшаш яклары булмаганлыктан аңа Лермонтов образына керергә туры килә. Как поцелуй на устах глядит и небеса играет в ее божественных глазах. Образларны тудыруда Түбән Кама гына түгел, Казанның профессиональ гримерлары да катнаша. Тамашачылар белдерә, мондый чараны аларның күптәннән күргәннәре юк. Гаҗәпләнүем шунда булды, безнең шәһәребезнең башлыкларының бу концертта актив катнашуы. Дармичинның сүзләре безгә бик ошады. Аның шулай фолы арасында чыгып, сүз ясаулары бик күңелле. Хамында шулай шат күңелле, яш шат күңелле булып калса иде җитәкчебез. Минем өчен бу концерт бик ничек дип әйтәм, үзенчәлекле булды. Чөнки иң беренче булып балаларның нәшигыш ясаулары шундый матур итеп эшләнгән. Аларның биегәндә, җырлаганда, сөйләгәндә бик нык миндә эмоцияләр барлыкка килде. Әдәбият елына йомгак ясаганда шәһәр җитәкчелеге белдерә. Укучыларны китап укырга өндәү өстендәге эш дәвам итәчәк. Рушния Сибатова, Наталья Лушникова, Илгизәр Нуриев, НТР яңалыклары. Түбән Камада Шамил Садриев истәлегенә багышланган турнир старт алды. Россия күләм бәйге быел 6-нчы тапкыр оештырыла. Шамил Садриев Билбау көрәше буенча 2 тапкыр дөнья чемпионы булып танылган спортчы, Россиянең ат казанган спорт остасы. 2010 елда ул вакытсыз вафат була. Шуннан соң ел саен аның исемендәге турнир үткәрү турында карар кабул ителә. Көрәш келәменнән Гүлен Нигъмәтуллина репортажы. Башкортстан, Удмуртия, Мәскәү, Ульян өлкәсе. Быел ярышларда Россиянең төрле төбәкләреннән генә түгел, ә Казахстаннан да спортчылар килгән. Ислам Фәләхов Алабуга шәһәреннән. Егет көрәшчеләр өчен зур көндәш. Быел Ислам Билбау көрәше буенча дөнья чемпионатында беренче урынны яулый. Беренче көрәш буенча чынлыкта соперник әзерләнгән. Көчле көрәш, физический көрәш. Әйбәт күрсәтте. Ә үзең нәрсә күрсәтте?
Үзем беренче урынына настраиваться итәм, беренче урынына. Олай берсе җиңергә тырышам. Күрше келәмдә кызлар күч сынаша. Регина Нуретдинова Әлки районыннан. Әлеге спорт төре белән 2 ел элек кенә шөгыльләнә башласа да, мактанырлык уңышлары да бар. Дөнья чемпионатында 3-нче урынга чыкса, Россия чемпионатында аңа тиңнәр булмый. Ну, кызык сынып китте инде абыдан карап. И кереше башладым. Булай авыр түгел. Бер иренеп китсәң, җайына төшсәң, ней, әйбәт. 1997-1999 елғы қызлар һәм егетләрне Шамил Садриев истәлегенә бағышланған Россия күләм турнир бер келәмгә җыя. Күрәш әйбәт бара, малалар, күрешәләр, әкренеп, техничный результат күрсәтәләр. Иртәгә финалда беләбез инде кем чемпион була, кем призер була. Бүген Түбән Каманың дуслык спорт сәламәтлек комплексында Шамил Садриев истәлегенә багышланган турнирның тантаналы ачылу чарасы узды. Чакырулы кунаклар арасында танылган спортчының тормыш иптәше Илгина белән улы Радмир да бар. Әтисе үлгәндә аңа нибары 2 ай ярым гына була. Без Радмир белән бик шатбыз. Ул турнирга чөнки Шамилне онытмыйлар. Аның дуслары, иптәшләре бүгенгә хәтлек безгә кунакка да киләләр, шулар белән чәй эчеп, сөйләшеп утырабыз. Шамир Садриев Билбау күрәше буенча 2 тапкыр дөнья чемпионы булып танылган спортчы, Россиянең атказанган спорт остасы. Ул 2010 елда вакытсыз вафат була. Спортны үстерүгә керткән тырышлыгын бәяләү, үзен искә алу максатыннан ел саен әлеге турнирны уздыру карары кабул ителә. Кунакларыбыз, дәрәҗәле шәхесләр монда, Крәштән, районның бик кешеләре. Әлбәттә, мин саныйм, турнирның Шамил Садриев бер качан да онытылмаячак. И кешеләр шундый крәш булганда, шулай җитәкчеләр аның дәрәҗәсен күтәргәндә, крәшчеләр күтәргәндә, елдан еланың дәрәҗәсе артачак. Шамил Садриев истәлегенә багышланган турнир быел Түбән Камада 6-нчы тапкыр уза. Спортчыларга килгәндә быел 200-гә якын катнашучы теләк белдергән һәм аларның географиясе елдан ел арта. Гүлия Нигматуллина, Ренат Харасов, НТР яңалыклары. Полицияның сақ сигнализациясы йорт именлеген тәмин итеп кенә калмыйча, кеше гомерендә саклап калырга да мөмкин икән. Исегезгә төшерәм, май айында бер Түбән Камалы өенә кереп барганда аңын югалтып егыла. Фатир сигнализациясы тавышына килеп җиткән хезмәткәрләр Гүзәлия Хисамованың гомерен саклап калалар. Темның дәвамы алдагы материалда. 9 майда мин үйгә кергәч, оны жоғалтып, жығылғанмын. Сигнализация сработка шлегеш, мина полиция хизметлері келді. Олар ярдам, бірінші ярдам еттілер. Ярты ел элек булган вакыйганың Гүзәлия Хисамова һаман да оныта алмый. Сигнализацияга килгән тәртип саклаучылар ханымның гомерен саклап кала. Беренче ярдәмне алар күрсәтә. Рәхмәт йөзеннән Гүзәлия ханым табын кора. Бүген аның мөхтәрәм кунаклары полиция хезмәткәрләре. Эштә кыю булсалар да, кунакта бик тыйнак булып чыгалар. Алар фикеренчә, тәртип саклаучылар көндәлек эшләрен башкаралар. Әлбәттә, мондый зурлауга зур ихтирам белдерәләр. Безнең урында һәр бер сотрудник үз эшен эшләгән булыр иде инде. Үзенең ярдәмен оказывать иткән булыр иде. Гүзәлия апага бик зур рәхмәт. Булай өстәл әзерләп, эш письмаклар пешереп, біздің шақырған еш үшін. Отдел инженерінің ақырайында мен 3 жыл істемейді. Іш ауыр болса да, қарбірі біз ішіні выполняем. Гүзәл апаға бек зор рахмат, бұл істәлі әзірләген үшін, пішмақлар пішіріп, біздің қашып алған үшін бек зор рахмат. Хәзер Гүзәлия Халиуллина 30-нчы майны 2-нче туган көне дип саный. Мондый коткаручылар булганда гомернең иминлеге турында борчыларга кирәкме ди хатын-кыз. Гүлия Нигматуллина, Александр Комаров, Илгизәр Нуриев, НТР яңалыклары. Мөхәммәт пәйгамбәрнең туган көне якынлаша. 2015 елда ул декабрь, гынвар айларында туры килә. Ягъни Мәүлид айына. Мәүлид сүзе гарәп теленнән туу дип тәрҗемә ителә. Шул уңайдан Түбән Камада нинди чаралар планлаштырыла? Бу хакта тулырак студия без кунагы Габдулкарим Хәзрәт Муратов сөйләр.
İsemisiz. Hayırlı kişiler. Assalamu aleyküm. Abdülkarim Hazret, Muhammed Peygamber ninci şahıs hem ni işin Müslüman halkı onu şulay zorlap iske ola. Söyleyip gittik zeli bizge. Kişilik tarihinde Allah Teala bik köp peygamberlerini jiberdi. Hatta alimlerimiz aytı 124 bin peygamber bar deyip Kur'an-ı Kerim'de şularının 25'i iske alına hem en birinci kişi Adam, anasın İbrahim peygamber, İsmail onun oğlu, Yaqub, Yusuf, Musa, Gaysa peygamberler hem mana şuşu peygamberlerinin indi soğusu bularak kişilikke haklıqını anlatır için, hak yolga alarını şakırır için Allah Teala soğu peygamberimizni Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemni yer yüzüne jiberdi. Ol bizge Allah Teala'nın izgi kitabı Kur'an-ı Kerim'ni anlatıp, üretip kaldırdı. Özenin gamelleri bilen, özenin kurkem ahlakı bilen bizge bik motor örnekni kursatıp kaldırdı. Şuna göre eti yanilerde anı özenin bağlarına üreteler. Ebi babaylarda tizlerine oturtup, anıklarına şuşu peygamberimiz turunda söyleyip terbiye birseler, bu bik motor, bik yakşı bulacak. Mevlüt ayı onayından tübyan kalmada nindi işaralar planlaştırılır? Elhamdülillah Allah Teala'nın rahmeti peygamberimizin dünyaya tuğuğu ol albette bir zor vakiga buldu. Hem şuşu vakiga biz anı bir kaşanda unuturğa tiyiş tügel, çünkü jir yüzüne en hayırlı, en kürkem kişini jiberdi. Hem şuşu ayda da bizden indi Allah birsa Tübankamı şehrinde, Cemih Meşid'de Allah birsa biz niyetlep durabız oku mektep yaşındaki bağlar için, yaş üsmerler için Süyüklü Peygamberimiz degen beygi utkarırgen. O şuşu beygide bizden yaşlarımız ir balalar, kız balalar katnaşıp, uzlarının Peygamberimizini ni derecede bilerler, şunun turunda bilimlerin kursatıp, şunun turunda beygi utkarıp niyetlep durabız Allah birsa indi Allah Teala yerdemi bilen maturğına uzardıp ümitlenebiz hem indi şuşundu niyetler. Elgi şurada kutlaşırga dilevçilere koya müracaat ite ola hem uzduru vakıtı koyda bula silip gitik zelbizle. Elgi şura bizden 10. Ginvarda saat ertengi 9'da başlana biz anı maksus balalarının mektep yolları vakıtında şuşu yolların akırgı günlerine bilgiledik. Çünkü indi mektep okullarından yol etken vakitte biraz hazırlanırga da vakit bulsun deyip ebi babayları bilen, eti yenileri bilen bir gelip kitaplarını okusunlar deyip ayırım kitaplar bilgilengen her bir yaş için şuşu kitaplarını okup çıksalar Allah birse sıralarına bir yakşı cevap verecekler. Eyindi dolarak məlumat alu için hem balalarını yazdırı için şehrimiz Cemih Meşidine müracaat iterge kerek. Anda bizning kizuda turgan babaylar da, hazretler de, müallimler de, müallimeler de balalarını karşı alıp, alarga bütün tertiplerini anlatırlar. Hem indi tamaşaçılarga eytesim kile her birimiz şuşa beygide katnaşırga tırışıp, balalarımız, anıklarımız, peygamberimiz turunda bilsinler, nişik ul gadil bulgan, nindi kurkem sıfatlarga iye bulgan, hem indi anardan örnek alıp üsteler, terbiyeli, ahlaklı balalar bulurlar. İndi Rabbim Allah her barçabızdan ailelerimizge bereket birsin, balalarımızdan, anıklarımızdan terbiyesini kurup, ahlakını kurup yaşarga barımızga da nasip etsin. Her barça kardeşlerimizni şakıramın, beygige kiligiz, Cemih Meşidine kilip yazılıgız. Tağın bir katıytem, 10. Ginvar, ertengi saat 9'da beygi bulacak. Her barçabızga Allah yerden birsin. Abdülkarim Hazret, stüdyo bizge kunaqqa kelgeniz üçün sizge biz rahmet. İçen sağ bulunuz, Allah'ın rahmeti olsun. Assalamu aleyküm. Sağ bulunuz. Olda sizin hava turuşu turunda məhlumat kütü. Bürşuğan sıraularınız, kızıqlı temalarınız bulsa, bizden redakciyaya müracaat etiniz. Telefon 077. Min Rüstem Asadolun yollarınızın oğuşlu ütüğün tülep sizden bilen soğulaşam. İçen emin bulunuz. Татарстан синоптиклары фаразлауынча, иртәгә 12 декабрьдә Түбән Камада болытлы көн. Көндез температура 6, төнле 3 градус салкын булыр дип көтелә. Атмосфера басымы Төркемеш багынасының 751 мм-ын тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 87%, җил көньяк-көнбатыштан секундына 7 метрга кадәр. We'll be right back.